Су буенда төн боеклар, суга игән башларын. Төн боектай серле синең, кыйгач кара кашларың. Төн боеклар, төн боеклар, йөзә су өсләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төн боеклар, төн боеклар, йөзә су өсләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төн боеклар нигә боек, су өстендә төннәрдә. Сине көтәм, ник килмисең, күңелләрең кемнәрдә? Төн боеклар, төн боеклар, йөзә су өсләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төн боеклар, төн боеклар, йөзә су өсләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төн боеклар эзәм әле, эзәмен санап кына. Уйларыма күмеләмен, ялгызым калып кына. Төн боеклар, төн боеклар, йөзә су өсләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Төн боеклар, төн боеклар, йөзә су өсләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Синсез бик яман була, ялгызым кичләрендә. Ялгызым кичләрендә. Динар Шәймарданов. Бик зур рәхмәт. Динар Шәймәрдановны котлау өчен сәхнәбез түренә Динарның укытучысын, Татарстанның халык артисты Миңгол абый Галиевны чакырабыз. Миңгол абый, әйдәгез, янәдән сәхнәбез түренә рәхим итегез. Миңгол абый яшәрә дә яшәрә, чабып кына йөри. Яшь укучылары белән яшәреп бетә. Менә Ходай Тәгалә теге миңа да шатланырга вакыт җитте дип уйлыйм. Чөнки Таңсылу җырлады, күптән тыңлаганым юк иде Таңсылуны. Минем шәкертем менә бүген Динар Рифат Фәттахов утыра монда. Гаҗәеп безнең Рәшит Ваһапов конкурс үтә дә, шушы бер җиде ел эчендә бөтен дөньяга данлыклы яшьләрне үстереп чыгара ул. Һәм менә шушы безнең менә бу Ачылган яңа проектта шуның ярдәмчесе һәм бердәм булып, Аллаһы бирса, менә мин кара әле, дускаем, мин миңа 75 яшь тула диләр. Понимаешь? Мин әйтәм, нишлим икән дигән идем. Наверное, сезнең белән концертларга чыгып керербез, пожалуй. Чөнки менә мин, мин, мин аларга әйтәм, делай как я делаю лучше меня дигән юл белән барырга тырышабыз без. Менә монда чынлап та бүген Тукай көннәре, монда чыккач, кара, бер минут бирәсезме тагын? Сезгә бирәбез. Динар, без синең белән бергә дә җырладык, рәхмәт. Минем, әйтәм, сиңа горурлыгым дип әйтә алмыйм мин халык каршында. Чөнки ягымлы, моңлы, төгәл, чын татар ни белән әллә ни биемәдең дә, Аллага шөкер, әллә биемәчә дә син матур. Шуңа күрә. Инде мин үзем дә менә монда Тукай елы бүген, быел. Мәзәләнеп килмәсәм дә, Тукайның мәңгелек горур, мәңгелек оптимист, сүзе һәм җыры бар. 25 яшьлек, әле 26 яшь тулганчы әйткән шигыренә Рөстәм Яхин көй язган, ә мин шуны гел җырлап йөрим. Еллар үтеп бара торгач, картайсам да, бөкерем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә минем шигырь утым саумы, күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Җырлый-җырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Рәхмәт, энем, кабат. Бик зур рәхмәт, Миңгол абый. Менә, чынлап та, Динар минем өчен ни өчен кадерле. Ул минем мәктәбемне дәвам итүче. Хәзер үзе балалар белән эшли. 4 мәктәптә эшли ул хәзер. Аның әллә ничә, менә шушы минем әйткәнем бар, безнең яңа үзебезнең юнәлешебез бар һәм аның белдерүе шушылай булыр. Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова һәм башка бөек җырчылар үрнәгендә җырларга өйрәнүче яшьләр концерты һәм аларның җитәкчесе Миңгол Галиев булыр. Рәхмәт сезгә, Миңгол абый. Инде бүләкләр бирүегез сорала. Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев. Алкышлар. Аның дәвамчысы Динар Шәймарданов.